Hayırlı irte, elinin tüp телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Шығарылышыбызны хава тырышынан башлыйбыз. Жәйнең бірінші айы ортасына да жетіп келебіз. Синоптиклар республикада бүген һәм иртәгә солқын хава тырышы саклана дип белдерде. Бүген көндез хава температурасы 19 градус жылы булачак. Явым-төшемнәр аз булуы ихтимал. Иртәгә исә шимбә көнне урыны белән яңгырлар вәгъдә итәләр. Көндез хава температурасы 18 градус жылы булыр дип көтелә. Берничә көннән, ягъни 12 июньдә илебезнең мөһим бәйрәмнәренең берсе Россия көне билгеләп үтелә. Халык аны милли бердәмлек, теләктәшлек һәм тынычлык көне буларак бәйрәм итә. Бәйрәм чаралары инде бүгеннән үк башлана. Урицкий исемендәге паркта, Авангард бакчасында, Совет мәйданында һәм Крылья Советов паркында яшьләргә паспорт тапшыру белән бәйрәм итә башлыйлар. Иртәгә 10 июньдә башкалабыз Казанда эш төстәге тасмалар тарату акциясе буласы. Волонтерлар аларны шәһәр паркларында һәм бакчаларында тапшыра. Төп чаралар 12 июньдә булачак. Казан Кремлендә Созвездие йолдызлык сәләтле балалар һәм яшьләр республика фестивале финалистларының концерты, Казан гаилә үзәге каршындагы эстрада йолдызлары катнашында кичке күңел ачу программасы көтелә. Шулай ук бу көнне Казан телевизион манарасы бәйрәм төсләренә керәчәк. Конструкция Россия дәүләт байрагы төсенә буялачак. Шәһәр халкы һәм кунаклары ут уйнатуга корылган тамашаны кичке сәгать 9-тан 11-гә кадәр күзәтә алыр дип көтелә. Казан халыкара аэропортыннан хаҗга баручы беренче төркемне 48 мөселманны улы сәфәргә озаттылар. Быел республикадан барлыгы Татарстанның рәсми операторы аша 1800 кеше хаҗ кылачак. Соңгы төркем 22 июньдә юлга чыга, хаҗилар Татарстанга 5 июльдә кайта башлый. Хаҗиларны төрле белгечлектәге 20 табиб озата бара. Барлык хаҗилар да ковид, менингит һәм дифтериядан прививка ясаткан. Әзерлек барышында хаҗилар Татарстан мәчетләрендә махсус курсларда укулар узды. Беренче төркемне озатырга Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин килде. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям хадистә әйтә: "Мен хаҗҗа лилләх, кем Аллаһ ризалыгы өчен хаҗ кылса, хаҗ гыйбадәтен үтәсә, фәләм рафаса ва лам яфсук, талашмаса, гынахлар кылмаса, гынахлардан тыелып торса, раҗа каяума валадатху уммуху." Анадан туган яңа саби бала сыман кайтачак, гынахсыз килеш кайтачак дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Аллаһ субханаһу ва тааля хаҗиларыбызның хаҗларын кабул итсен. Бүген 9 июньдә Татарстанда каты коммуналь калдыклар белән эш итү мәсьәләләре буенча кайнар линия узачак. Белгечләр гражданнарга көндезге сәгать 1-дән 3-кә кадәр консультациялар бирәчәк. Татарстанларга Республика экология министрлыгы тарифлар буенча дәүләт комитеты, дәүләт торак инспекциясе вәкилләре җавап бирер дип көтелә. Мөрәҗәгатьләр экранда күрсәтелгән телефон номеры аша кабул ителә. Иртәгә республикабызның район авылларында Сабан туйлары башлана. Кайбер төбәкләрдә Сабан туйлары инде үтте. Шулар арасында балалар өчен оештырылган Сабан туйларда аерым игътибарга лаек. Әйтик, Актаныш районында тәрбиягә алынган балалар өчен махсус Сабан туй узды. Районның опека һәм тәрбиячелек бүлеге белән әти-әниләр тарафыннан балалар өчен күңелле бәйрәм оештырылды. Шара уку елын уңышлы тәмамлаган укучыларны бүләкләү тантанасы белән башланып китте. Тәрбиягә алынган балалар арасында андыйлар җитәрлек. Аларның барысы да кулларына мактау кагазлары алды. Районда безнең 9 сыендыручы гаиләдә 32 бала тәрбияләнә. Сабан туйга инде балалар бик теләп катнашалар. Әниләр дә, балалар да бик канәгать булып алалар. Гафуровлар гаиләсе дә әлеге чарага шатланып килгән. 3 баланы үз гаиләсенә сыендырган ана мондый чаралар балалар өчен бик кирәкле дип саный. Бәйрәм бик күңелле төстә бара. Рәхмәт әлеге бәйрәмне оештырган Айгөл апаларына. Миңа бик ошый монда бәйрәмнәр, чөнки монда без бөтенбез бергә җыелабыз, бөтенбез бергә бер-беребезне искә төшерәбез, сөйләшәбез, уйныйбыз. Сабан туй барышында балаларга төрле уеннар оештырылды. Бүләкләрне әти-әниләр үзләре әзерләгән. Опека бүлеге тарафыннан да егет-кызларга күчтәнәшләр тапшырылды. Алия Галиуллина, Регина Салахова, Марат Саррахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.
Бу елларда республикабызның барлык район авылларында да халкыбызның милли бәйрәме Сабан туйлары узачак. Буа районында барлык гырыф-гадәтләрне, милли йолаларны җиренә җиткереп, онытылган халык уеннарын яңартып бәйрәм итәргә чакыралар. Быел анда барлык кунакларны да милли киемнәрдән көтәләр. Программа иртәгә сәгать 1дә башлана, башкалабыз Казанда Сабан туй 24 июньгә билгеләнгән. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студияда кунакта Татарстанның халык артисты Зөлфирә Зарипова булачак. Ә мин, Чулпан Әмири, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте Вагаз телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-сызыкча-tv.ru сайтында. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Намаз Аллаһы Тәгаләгә билгеле рәвештә күңел һәм тән белән гыйбадәт кылу. Намаз турында тагында күбрәк мәгълүматны бүгенге җомга вәгазен тыңлагач белербез. Аны Күкмара районыннан Рәдиф Тимиргалиев сөйли. Аллах Субханаху ва Тааля намаз эшенә күп төрле серләрне яшерде һәм Коръәндә шул ук турыда әйтте. Инна салата танха анил фахшай вал мункар. Намаз кешене бузыклык һәм яманлыктан саклый. Һәм намаз адәм баласын әлбәттә инде җәннәткә кертә торган бер шушындый юл. Чөнки безнең шушындый бер әйтем бар. Тәһарәт намаз ачкычы, намаз җәннәт ачкычы. Ягъни кеше тәһарәт ала намаз укыр өчен. Тәһарәтсез намаз дөрес түгел. Инде намаз укый җәннәткә керү өчен. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә иң беренче сорау бирәчәк: намазларыңны үтәдеңме? Кая синең намазларың? Ягъни намаз ул нәрсә? Намаз ул Аллаһ Тәгаләнең хакы. Аллаһ Раббыбыз безгә гомер биргән. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә яшәеш биргән. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә шушы җир шарын бишек кылган. Раббыбыз Аллаһ безне җир йөзенә булай гына җибәрмәде. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безне кайгыртып тора. Ягъни безнең тормышыбыз, яшәешебез тәртип булсын өчен. Чөнки карагыз, намазда шундый хикмәт бар. Көнгә 5 вакыт намаз, иртәнге, илә, икенде, ахшам, ясту. Адәм баласы шушы намазлар арасына үзенең көндәлек мәшәкатьләрен тутырып куя. Ягъни инде шушы көнен ул инде хәзерге телдә атала time management дип бүлү, аны төгәл һәм кирәкле итеп куллана алу, вакытны әрәм-шәрәм итмәү, шулай ук күңел тынычлыгы. Аллаһу акбар дип тәкбир әйтеп намазга басканда, әйтелә хәтта инде кулларны күтәргәч, кул арты белән дөньяны артка ыргытасың һәм Аллаһ Тәгалә каршына басасың. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә каршына баскач, нинди ният белән, нинди теләк белән, нинди дугалар белән, нинди сүзләр белән син басасың, әлбәттә кешенең күңелендә шушындый бер уй-фикер булырга тиеш. Моны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Аллаһ Тәгаләне күргән шикеллек итеп укы намазыңны. Әгәр дә алай булдыра алмыйсың икән, ул сине күреп тора торган итеп булса да укы диде. Менә шушыннан килеп чыга да инде Аллаһ Тәгалә каршына басып шушы намазны үтәү адәм баласының дөньясын да, ахирәтен дә тәртипкә китерә. Аның күңел халәтен, эчке һәм тышкы халәтен тәртипкә сала. Ягъни намаз ул адәм баласын бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхеткә илтә торган шушындый зур гамәл. Әгәр дә адәм балаларына шушы намазны укы, әйдә шушы намазга бас, әйдә намазыңны торгыз, әйдә инде намазыңны булдыр дигән сорау белән килсәң, ягъни тәкъдим белән килсәң, адәм баласы шушыннан качу ягын карый. Кемдер әйтә пенсияга чыккач укырмын, кемдер әйтә бераз вакыт үткәч укырмын. Ләкин вакыт җитми, вакыт үтеп китә, без аны югалтабыз, безнең көн артыннан көн югала, намаз үтәлми. Ләкин җәмәгать бу дөньядан киткәч, Раббыбыз Аллаһ каршына баскач, иң беренче сорау шушы намаз турында икәнен әгәр дә без онытмасак, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәргә без әлбәттә ашыгыр идек. Шуңа да хәзерге көндә мөмкинлекләр бик күп. Инде кеше төрле яклап уйлый ала, төрле яклап фикерли ала. Әлбәттә, моның өчен бик мөһим кешенең әйләнә тирәсе. Иптәшләрең нинди, син шундый. Әйләнә тирәң синең нинди, син шундый. Әгәр дә син яхшылар белән йөрисең икән, яхшы буласың. Начарлар белән йөрисең икән, син яхшы булсаң да сине начар дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә кушкан шушы намазны инде һәрберебезгә дә вакытында тиешенчә үтәп,
Шушы дөньяда да инде безгә Аллаһ Тәгаләнең тәртибе буенча яшәүче һәм ахирәттә дә шушы намазларыбыз өчен сөенүчеләр җөмләсеннән була алсак иде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатух. Вәгазьләрне 15 яшы тулган һәркем видеоязма рәвешендә җибәрә ала. Электрон адресыбыз tv-вәгазь@yandex.ru. Ә бүгенгә барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.